Кеше өчен иң әүвәле намус дигән. Намусыңны сатып итмә, табыш дигән. Байлык өчен илен көнен саткан кеше ике дөнья өчен дә ул явыз дигән. Икенчесе иң кыйммәтле гакыл дигән. Гакылсызда тәүфик ягы такыр дигән. Гакылсызда намус та юк, иман да юк. Ялганга ант итеп барып сатар дигән. Өченчесе иң кыйммәтле әдәп дигән. Әдәп көчле мәхәббәткә сәбәп дигән. Әдәпсездә бәхет тә юк, тәүфик та юк. Кеше исме күтәрүе гаҗәп дигән. Дүртенчесе иң кыйммәтле күңел дигән. Күңеле бозык кеше түгел дигән. Бозыкларга җир өстеннән асты яхшы, яшәмәдә үлеп җиргә күмел дигән. Бишенчесе иң кыйммәтле сабыр дигән. Сабыр кеше зур бәхетләр табыр дигән. Бердә юкка ачуланып дөнья бозу, бер кайгыдан икенчегә салыр дигән. Җомгалар мөбарәк булсын.